Сәлам, дуслар! Сәлам! Тылсымлы рәсем дәресенә рәхим итегез. Ташбаканы еш кына бик әкрен хайван дип атыйлар. Ә менә суда ул бик зур тизлек белән йөзәргә сәләтле. Бүген без аның рәсемен орнамент техникасында ясап күрсәтербез. Башладыкмы, Әлфия апа? Башладык. Бу рәсемне ясау өчен безгә төсле карандашлар, гади карандашлар һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек гади карандашны алып ташбаканың контурын ясыйбыз. Аның кабырчыгы тау формасында, койрыгы кечкенә, тәпиләре озынча һәм овал формасындагы башы да бар. Хәзер ташбаканың кабырчыгына сызыклар сызабыз. Һәм кабырчыкны якынча 5 өлешкә бүләбез. Беренче өлешкә эчпечмаклар ясыйбыз. Эчпечмаклар эченә тагын кечкенә эчпечмаклар ясап чыгабыз. Икенче өлешне без түгәрәкләр белән бизибез. Өченче өлешкә ромплар ясап чыгабыз. Дүртенче катка яңадан эчпечмаклар тезәбез. Аларның эчләрендә кечкенә эчпечмакларны да ясарга онытмагыз. Иң югары катта чәчәк рәсеме булачак. Ташбаканың тәпиләрен дә бизибез. Аларны өчкә бүлеп, уртадагы өлешкә эчпечмаклар тезәбез. Ташбаканың баш очына чәчәк ясыйбыз. Аның елмаеп торган авызын һәм күзен ясап бетерәбез. Ташбакабызның койрыгы да матур булсын. Аны да үзебез теләгәнчә бизәп куябыз. Түгәрәкләр эченә кечкенә түгәрәкләр ясыйбыз. Дуслар, ташбаканың эскизы әзер. Без ташбаканы буяуга күчәбез. Дуслар, ташбаканың фигуралар ясалган өлешен бер төскә, алардан буш калган урыннарны икенче төскә буярга мөмкин. Булай ташбакабыз матур һәм якты булып ерактан күренеп торачак. Күңелегезгә хуш килгән, теләсә нинди төсләрне сайлап, фантазиягызга ирек бирегез. Рәхәтләнеп иҗат итегез. Ә без сезгә ташбака турында кызыклы видео күрсәтергә уйладык. Буй-буй, иҗат итә, рәхәтләнеп карагыз. Ташбака җир йөзендәге иң борынгы рептилияларның берсе. Галимнәр фикеренчә, бу сирәлүчеләр 300 миллион ел элек барлыкка килгән. Ташбаканың тәне бик каты һәм нык панцир белән капланган. Панцирда баш, тәпиләр һәм койрык өчен махсус тишекләр дә бар. Бу хайванның башы оваль формасында, муены озын һәм бик хәрәкәтчән. Ташбакалар төрле зурлыкта һәм төстә була. Аларның 230 төре бар. Бүгенге көндә очрый торган ташбакаларның иң кечкенәсе кап ташбакасы. Аның авырлыгы нибары 214 грамм, озынлыгы 11 сантиметр. Иң зурысы тиреле ташбака. Аның авырлыгы 916 килограмм. Ташбакаларның җирдә дә, суда да яши торган төрләре бар. Шуңа күрә аларны коры җир һәм диңгез ташбакаларына аералар. Коры җир ташбакалары бик әкрен йөри. Алар 1 сәгать эчендә гадәттә 700-800 метр ара үтә. Ә диңгез ташбакалары бу вакыт эчендә 35 километр араны йөзеп чыга. Ташбакалар үсемлекләр, бөҗәкләр һәм вак балыклар белән туклана. Аларның тешләре юк. Алар ризыкны кош томшыгына охшаган казналары ярдәмендә ваклый. Бер ашап туйган ташбака айлар,
һәм хәтта еллар буе ачтыра ала. Ике төр ташбакалар да йомыркаларын бары тик коры җир өстенә генә сала һәм кумга яшереп күмеп куя. Иң күп дигәндә ташбака 200 йомырка сала. Яз көне алардан нәни ташбакалар чыга. Туганда аларның панцирлары йомшак була, бары тик берничә айдан соң гына катылана. Ташбака гомере буе үсә, аның гомере бик озын. Бу ташбака 150-200 ел яши. Син беләсеңме, ташбаканың яшен аның панцирындагы буҗраларга карап белергә мөмкин. 2 яшьлек ташбаканың панцирында 6 буҗра була, аннары ел сайын бер буҗра өстәлә. Син беләсеңме, бик салкын яисә бик эссе көннәрдә ташбака йокыга тала. Шулай итеп ул үзе өчен уңайсыз табигать шартларын җиңел үткәрә. Ташбакаларның кайбер төрләре җир йөзендә бик сирәк очрый. Алар кызыл китапка кертелгән. Дуслар, бу бит чын мөгъҗиза. Безнең ташбакабыз нинди матур булып чыкты. Дуслар, бу рәсемне ясаганда без орнамент техникасын кулландык. Вак бизәкләр белән чуарланган ташбака шул кадәр матур булып чыкты. Мондый техникада башка рәсемнәрне дә ясарга мөмкин. Рәхәтләнеп иҗат итегез, дуслар.